Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Урамнарына дезинфекция лилер, шахар проспектларына махсус техника чыкты. Эш графикларында үзгәрешләр, теш дәвалау сархауханәләре, почта бүлекчәләре ничек эшли. Кәйфләрне күтәрергә һәм рәхмәт әйтергә ошыгыш ярдәм хастаханәсе табибларына чәчәк тапшырдылар. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Шәһәр урамнарын коронавирус инфекциясеннән дезинфекцияләүгә кирештеләр. Юлларда махсус техника эшли. Ул асфальтны юа һәм махсус катнашма белән эшкәртә. Юу машиналарының эше ничек оештырылган, тулырак алдагы сюжетта. Шәһәр урамнарына һәм якын тирә тротуарларны дезинфекцияләү өчен 9 биремлек махсус техника чыкты. Юлларны 3 автомобильдән торган колонна чистарта. Су сиптерү җайланмалары ярдәмендә төп проспектларны гына түгел, квартал эчендәге юлларны да чистарталар. Работают практически в круглосуточном режиме. Раствор применяется дезинфицирующий, в том числе хлорсодержащий, вперемешку с водой, в концентрации, чтобы она не повредила ни здоровью граждан, ни тем растениям, которые у нас находятся на территории города. Эш тукталмыйча алып барыла. Тәүлек дәвамында 3 төп проспектны дезинфекцияләүгә өлгерәләр. Шулай ук эшкәртү фронтында тукталыш павильоннары, җир асты кичүләре шәһәрнең җәмәгать транспорты да керә. Работа проводится круглосуточно, и обработка остановочных павильонов, подземных переходов мы тоже ведем регулярно. Только когда цикл прошли, закончили все объекты, мы поступаем опять же к новому циклу. Опять же заново обрабатываем. На это затрачивается 3-4 дня, объем остановок тоже большой. Лилия Гатина, Диана Малярова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Татарстанда урамга чыгу өчен цифрлы пропускларны интернет аша бирә башладылар. Моның өчен махсус хезмәт эшли. Татарстан дәүләт идарәсен цифрлы нигездә үстерү, мәгълүмат технологиялары һәм элемтә министры Айрат Хайруллин Instagram социаль челтәрендәге үз сәхифәсендә шул хакта хәбәр итте. Республикада яшәүчеләрнең covid-19.tatarsan.ru сайтында шәхси кабинет ачу мөмкинлеге туды. Теркәлү һәм гаризаны онлайн рәвешендә юлларга мөмкин. Шулай ук анда максатлар буенча гаризаларның барлык тарихы да урын алган дип искәртте Хайруллин. Шул ук вакытта элегрәк кәрәзле телефон аша теркәлгән кешеләр дә шәхси кабинет куллана ала. Алар теркәлү узганнан соң юлланган беренче SMS хәбәрдә күрсәтелгән код аркылы керә. Дәвалау учрежденияларынан тыш стоматология поликлиникаларда айрым эш режимына күчте. Бу карар эпидемиологик хәлнең начар булуына бәйле рәвештә кабул ителде. Хәзерге вакытта олылар һәм балалар стоматология поликлиникаларында пациентларны кабул итү ничек алып барыла, алдагы сюжетта. Стоматология поликлиникалары айрым режимда эшли. Кергәндә һәр пациентның температурасын үлчиләр һәм кулларны махсус чара белән эшкәртәләр. Балалар стоматология поликлиникасының медицина персоналы өчен дә шундый ук чаралар каралган. Проводится дезинфекция поверхности, дезинфекция ручек, поверхности, к которым более часто прикасаются посетители. У нас на входе стоит диспенсер с дезинфицирующим, с антисептиком ручным. То есть каждый посетитель может, придя в поликлинику, перед входом обработать руки. У нас ручки дверей по рекомендации обмотаны марлей и пропитаны дезинфицирующим средством. У нас специально на сиденьях нанесена разметка, чтобы люди могли соблюдать необходимую дистанцию в 1,5 метра. Хәзерге вакытта балалар медицина учреждениесендә планлы тикшерүләр туктатылды. Табиблар пациентларны бар тик кичектергесез ярдәм кирәккәндә генә кабул итә. Бирдә дежур терапевтлар, хирурглар, шулай ук рентген кабинеты да эшли. Врачлар икешәр смена эшлиләр һәм төнлә дә ошыгыш ярдәм күрсәтү эшләре алып барыла. Өстәмә бүгенге көннән безнең бер кабинетта терапевт утыра. Әгәр дә пломбалары төшеп килгән, бүгенге көндә авыртуга түзә алмыйча килгән балаларга ярдәм терапевт белән күрсәтелә. Изоляция режимы тәмамлаганчы онлайн язылу вакытлыча туктатылды. Белгечләр барлык гражданнар белән элемтәгә кирип аларны кабул итүне соңрак вакытка күчерәчәк дип ышандыра. Өлкәннәр стоматология поликлиникасы да айрым график буенча эшли. За период с 1 по 8 апреля нами была оказана неотложная помощь около 800 пациентов, 60% которых приходится на хирургический профиль, 30% терапия и около 10% это консультативная помощь. Яңа эш режимы эпидемиологик хәл яхшырганчы дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Татарстанның шәһәр почта бүлекчеләре дә яңа эш режимына күчте. Махсус режимга карамастан 30 апрельгә кадәр алар дүшәмбедән җомгага кадәр эшләячәк. Хат тапшыручылар пенсияләр, пособиелар һәм корреспонденцияны үзгәрешсез китерәчәк дип хәбәр итте Россия почта матбугат хезмәте. Авыл почта бүлекчеләре агымдагы режимда эшләүне дәвам итәчәк. Акчаны кайтарып булырмы? Шундый сорау белән безнең кайнар элемтәгә транспорт карталарынан файдаланучылар мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләребез карталарның балансын изоляциялау режимын керткәнче тулыландырган, ә хәзер алардан файдалана алмауына борчыла. Шәһәр хакимиятендә чалалар изоляциялау режимы беткәннән соң ташламалы юл йөрү билетларынан файдалана алачак дип аңлаттылар. Әмма бу карталарны 1 апрельдән 30 апрельгә кадәр тулыландыручыларга һәм бу чорда алардан бер генә кулланмаганнарга гына Шоллы без бергә акциясына кушылды. Аның кысаларында ашыгыч ярдәм хастаханәсе табибларына чәчәкләр тапшырылды. Без бергә ул волонтерлык хәрәкәте, анда иҗтимагый оешмалар һәм эшмәкәрләр катнаша. Алар авыр чорда җәмгыять иминлегенә үз өлешләрен кертергә тели. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Табибларның эше хәзерге вакытта тагын да катлауланды. Аларның кәефен күтәрү һәм хезмәтләре өчен рәхмәт белдерү өчен волонтерлар чәчәк бәйләмнәре тапшырды. Спасибо. Спасибо вам большое. Акция эшмәкәрләр белән берлектә үткәрелә. Шәһәр эшмәкәрләренең берсе үз акчаларына табибларны сөендерергә булган. Аларга 300 чәчәк бәйләме һәм 150 чүлмәктәге чәчәк тапшырылды. Бу акция бөтен Россия буенча бара. Чаллы аңа беренче тапкыр кушылды. Без шушы акцияны ясадык менә БСМПга, яннары безнең еще штабта бик күп чәчәкләр. Мин үзем эшлим фондлар белән, шуңа без фондларга җибәрдек бик күп чәчәкләр. Өйләргә волонтерлар алып киттеләр бик күп чәчәкләр. Акция һичшиксез дәвам итәчәк дип вәгъдә итте волонтерлар. Чөнки Чаллыда битараф булмаган кешеләр һәрвакыт бар. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Концерт заллары коронавирус таралу куркынычы белән бәйле рәвештә эшләми, әмма җырчыларның чыгышларын беркем дә туктатмады. Күңел чираттагы тапкыр үзенең радио тыңлаучылары өчен онлайн концерт әзерләде. Концертның иң якты мизгелләре киләсе сюжетта. Күңел радиосы яңа форматтагы концертларны 3нче тапкыр уздыра. Мондый чаралар үз изоляция вакытында өйдә утырырга мәҗбүр булган шәһәрдәшләребезгә ярдәм йөзеннән оештырыла. Бүгенге нәрсә белән үзенчәлекле, ул да бүген безгә бик тә талантлы яшь артистлар килде. Инструменталь булачак, баян, гитара, скрипка, бик тә үзенчәлекле концерт. Матур булыр дип ышанып калабыз. Һәр онлайн-концерт уникальды оештыручылар. Бу юлы радио тыңлаучылар өчен музыкаль төркем, популяр эстрада һәм халык җырлары әзерләгән. Без тиз арада гына инде шундый бәләкәй генә коллектив булдык. Иң таныш, иң матур җырларны сайладык, халык белән бергә җырлар өчен. Күңел радиосы алга таба да онлайн-концертлар үткәргә планлаштыра. Алып баручылар сүзләренә караганда, радио тыңлаучылар артистлар белән очрашуның мондый форматын яхшы кабул иткән. Альфа-клиник медицина үзәгендә белгечләр эшләвен дәвам итә. Куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән, пациентлар арасында элемтәләр бетерелгән. Дәвалану бәяләре апрель ахырына кадәр үзгәрмәячәк, акциялар озайтылган. Альфа-клиник үз сәламәтлегенә ныгыту өчен менә дигән мөмкинлек. Альфа-клиник. До 15 апреля. Проктолог плюс диагностика со скидкой 44%. Альфа-клиник. Лечение геморроя без боли, без операции за 1 сеанс. Телефон в Челнах 200 ровно 222. 200 ровно 222. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Кичләрегез матур булсын, исән-имин булыгыз. Медицинский центр Ликон Плюс. Все виды медицинских услуг. 35 врачей-специалистов. Собственная лаборатория. Физио- и процедурные кабинеты. Рентген, КТ, УЗИ. Звоните 47 58 48.